Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы, безне, адәм балаларын дөньяга китереп, безгә Үзенең чиксез нигъмәтләрен яудырып торучы Раббыбыз Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмед сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Күңел түрләребездән чыккан салават һәм догаларыбыз Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сәхабәләренә барып ирешсә иде. Аллаһу субханаһу ва тәгалә безнең Аллаһ ризалыгы өчен кылынган барча хәерле гамәлләребезне кабул итеп, савапларын язса иде. Хәерле саваплы гамәлләрнең гамәлләр кылу юлын ачып, җиңеллеген бирсә иде, кыямәт көнендә шул савапларны күреп сөенергә насыйп әйләсә иде. Аллаһу субханаһу ва тааля үзенең рәхмәте белән кылган гөнаһларыбызны кичерсә иде, гөнаһ кылу юлларын ябып, тәүбә, истигъфар юлларын ачса иде, Аллаһ каршына барганда гөнаһсыз барырга насыйп әйләсә иде. Җәмгыятьтә кешеләр, гомумән дөньяда кешеләр күп вакытта мәдәният дигән, культура дигән сүзне кулланалар. Кайчагында бу җәмгыятьнең мәдәнияте югары дип әйтәләр, фәләннеке түбән дип әйтәләр. Һәм әлбәттә, һәрбер галим дә кеше дә үзенең белгәненнән шуны сөйли һәм үзенең белдегеннән башкаларга да бәя бирә. Ләкин мәдәният сүзе ул гарәп сүзе ул. Безнең татар теленә гарәп теленнән кергән, ә гарәп телендә мәдәниятнең тамыры мәдинәтун, шәһәрдә яшәү. Шәһәрдә яшәү, әни шүлдә яшәмәү дигән сүз иде. Әзрәк кенә югарырак катлам. Шулай ук инде ул сүзнең синонимы ул культура дигән сүз. Кешеләрнең культурасы, җәмгыятьтә булган кешеләрнең дәрәҗәләре һәм инде культурага кешеләрнең белемнәрен, ышануларын, сәнгать сәнгатьләрен, әхлакны, гореф-гадәтне һәм башка әйберләрне кертәләр. Димәк, кешенең тормышы, көндәлек тормышындагы кылган гамәлләре, белгән белемнәре, тоткан дине, кылган гореф-гадәтләре, кешеләрнең әхлагы, аларның сәнгате һәм безнең өчен, мөселманнар өчен Беренче чиратта дин тора. Һәм безнең мәдәниятебез ул диннән чыгарга тиеш. Ул дингә тиеш нигезләнергә. Һәм гомумән дә мәдәният ул кешеләргә белем, тәрбия бирү өчен вазыйфаларын үтәүне үз өстенә алган әйбер. Шуңа күрә мәдәниятле, димәк, гыйлемле, димәк, инде тәрбияле дигән әйбер күз алдына килергә тиеш. Ә әйткәнебезчә, без, без мөселманнар өчен безнең төп әйбер ул динебез. Без мөселман булгачтан, шушы диндә булгачтан, без шушы диндәге нигез булган Коръән Кәримдәге булган тәгълиматларны үзләштерәбез. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләрендә әйткән сүзләрне кабул итеп, аларны барысын да үзебезнең тормышыбызга кертергә тырышабыз. Шуларга ияреп, үзебезне үзгәртергә тырышабыз. Һәм шуңа күрә дин ул Аллаһның дине, ул әлбәттә Адәм алейһиссәлам бар булган башлап булган. Аллаһ субхана тәгалә динне җибәргән кешеләрне тәрбияләр өчен. Аларга ның әхлакларын төзәтер өчен, аларга шушы дөньядагы дөрес юлларны, бәхетле юлларны күрсәтер өчен һәм кешеләрнең пакълап әхлакларын, кешеләрнең әхлагын тәрбияләп, күңелләрен пакълар өчен килгән. Шуңа күрә Дин белән мәдәният ул бер-берсеннән аерым карап булмый. Һәм инде дин ул безнең өчен, әйтик, агачның тамыры шикелле булса, безнең мәдәниятебез шул тамырдан үскән ботаклар кәүсә генә була. Шуңа күрә тамырыбыз ныклы булса, ул вакытта калган тормыш та, мәдәният тә ныклы була. Әгәр дә табыр булмаса, ул вакытта кешенең культурный булуыннан кайчагында файда булмаячак. Һәм дин бетә башласа җәмгыятьтә, дини тәрбия, әхлакый тәрбия бетә башласа, җәмгыятьтә төрле бозыклыклар тарала башлый, төрле җинаятьләр тарала башлый, кешенең әхлаклары түбән була һәм инде ул вакытта кайсы кешеләрнең культурный гына арак эчү дә га әйләнә башлый кешеләр арасында һәм инде бүгенге көндә әйтсәк тә безнең тормышыбыз бик югары дип, ләкин чынлыкта Матди яктан, фәнни яктан, техник ягыннан, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ та җиңеллеген биргән. Йортларыбыз, машиналарыбыз, техникабыз ул яктан алга киткән. Ләкин кешеләрнең тәрбиясе, әхлагы дия дисәк, анда урамга чыгарга кирәк. Урамдагы яшь үсмерләрнең, мәктәп балаларының сөйләшкәнен тыңласаң, Колакларың аптырап кала. Аларның сүзләрендә сүз аркылы мат, сүгенү. Шуңа күрә, ә ул бит балаларның ата-анасы бар. Ул ата-ана, әлбәттә, әле белмидер бәлки башкарак. Ләкин инде ата-ана үзе сүгенгәчтен, үзе балага үрнәк булгачтын, әле ул монда аермасы юк. Милләтенә, диненә карап тормый, милләтләр дә, мөселман булганнар да шул ук рәткә керә күп вакытта. Шулай итеп, ул балаларның нәрсә кылганнарын, ничек кыланганнарын, ничек сөйләшкәнен күрсәң, аларның гамәлләрен күренеп тора, җәмгыятьтә хәтта татар мөселман гаиләсе булса да, ул вакытта аларның мөселман татарлыгы бар, мөселманлыгы бар, сүздә, ләкин гамәлдә ул диннең тәрбиясе чынлыкта бик нык аксый. Шуңа күрә күрәбез шуның белән мәдәният белән дин алар аерым була алмыйлар. Һәм инде әгәр дә берәр мәдәният, культурный әйберләр дингә каршы килсә, без аларны кабул итмибез. Чөнки кешенең тормышында гореф-гадәтләрдә төрле әйберләр үзгәрүе мөмкин. Ә безнең динебез үзгәрми. Ничек тә булмасын, кайда булмасын, дини кагыйдәләр шул ук кала. Шуңа күрә, мәсәлән, бүгенге көндә мәдәниятле, культурный кешеләрдә, мәҗлесләрдә, очрашуларда аракы кую гадәте булса, ислам динен кабул итми. Ислам дине киресенчә, мөселманга андый мәҗлестә, андый табында утыруны тыя. Чөнки монда бөтен халык эчә дип, хәзер бит инде динне бозып булмый. Аллаһ Тәгаләнең сүзен бозып булмый Коръәндәге. Шуңа күрә инде башка, мәсәлән, кешеләр укыган шигырьләреме, тыңлаган җырларымы, аларның эчтәлегендә ислам диненә туры килмәсә, ислам дине тыйган әйберләрне, ул әйберләр мактаса, Исерткеч эчемлек булсынмы ул, зина кылу булсын, башкалармы, ул вакытта ул әйберләр шулай ук без кабул итә алмыйбыз. Без аларга әйтәбез, боларны ислам тыйган, исламның кагыйдәләре, исламның нигезләре алар үзгәрми. Җәмгыять үзгәрсә дә, ләкин дин үзгәрми. Һәм җәмгыять үзгәрә дип, без үзгәрергә тиеш түгел. Киресенчә, без без диндә булган кешеләр, дин тотмаган кешеләргә гыйлем биреп, үрнәк булып, аларга йогынты ясап, үзгәртергә тырышырга тиешбез. Шулай итеп инде Аллаһу субханаху ва тааля, әй әлбәттә, җәмгыятьтә, халыкта төрле-төрле гореф-гадәтләр дә бар, ягъни һәм ислам дине әйткәнебезчә ул нигезләр. Ләкин ислам динендә кешенең тормышының һәрбер вак мәсьәләсе искә алынмаган. Диндә төп гыйбадәтләрне Аллаһ Тәгалә искә алган, тыюларны искә алган, харамнарны. Ә инде кешенең тормыш алып баруына кайтсак, кеше анда диндә тыелмаганнарны ул аны кыла ала. Әгәр дә инде халык күнеккән, таралган бер әйбер, әйткәнебезчә, дингә туры килмәсә, без аны кабул итмибез. Ләкин инде дин каршы килмәсә, кешенең сөйләүшүендә, өйләнүендә, тәбрикләвендә шикелле нидер бер йолалар кергән таралган булса һәм ислам диненең кануннарына алар каршы килмәсә, без аларны барысын да кабул итәбез, без аларны тыймыйбыз. Ләкин гореф-гадәт дип тыелган әйберләрне ярый дип әйтергә ярамый. Чөнки вакытта динне бозу була ул. Һәм Аллаһу субханаху ва тааля Инде адәм балаларын бар кылган төрле милләтләрдә, төрле җәмгыятьләрдә һәм аларның бит инде һәрбер милләтнең бар, үзенең бар милли гореф-гадәтләре, татарныкы үзенеке бит инде, үзбәкнеке үзенеке, таҗикнеке үзенеке. Ләкин инде дини, дини тотканда без динне алабыз да, дингә туры килгәнне алабыз, туры килмәгәннәрне читкә куябыз. Бу минем милли гадәт диеп, гореф-гадәт диеп, ул Коръәнгә туры килмәсә, без аңа инде әлбәттә иярергә, аны таратырга тиеш түгелбез. Һәм инде безнең бүгенге көндә шундый замана, Аллаһ та безне шундый вакытта яшәргә насыйп әйләгән. Бүгенге көндә мәгълүмат ачык. Безнең телевизор, интернет, анда социаль челтәрләр, анда кеше каян да мәгълүмат ала алмый. Һәм ул мәгълүмат безнең башыбызда бик күп ул. Ягъни информация бүгенге көндә агып тора. Елга шикелле, диңгез шикелле, аны бөтенесен дә белеп бетереп булмый. Чөнки ул бик күп ул. Һәм инде шуның белән Дөнья ачылгачтын, чикләр ачылгачтын, мәгълүматка ирешү җиңеләйгәчтен һәм шул ук вакытта ислам динен тотучыларның саны, гыйлем алучыларның саны, гаиләләрдә дин өйрәтү кимегәчтен, чөнки элек бит инде монда утырган бабайлар, әби, монда бабайлар, абзыйлар әле хәтерлиләр, өйдә бит инде әби-бабайлар бит инде барыбер әзрәк кенә өйрәткәннәр бит инде. Өйдә бит инде тәрбия булган, өйрәтү булган. Ул хәтта СССР заманында да кимендә дигәндәй бер-ике сүрә бит инде, бер-ике доганы өйрәткәннәр. Улым, син мөселман диеп. Бу көндә күп гаиләдә ул да бетте. Күп гаиләдә ата-ана да, әби-бабай да балаларына туганнан башлап син улым, кызым, син мөселман, менә шушы доганы ятла дип, менә моны бел дип әйтү бетте күбесендә. Әйтмим бөтенләй бетте дип. Әлхәмдүлилләһ, бар, дәвам итсен, күбәйсен, артсын андый гаиләләр, ләкин инде кайсы берләрендә шушы дини белем алу, дини тәрбия, дин тоткан әби-бабайлар, әти-әниләр беткәчтен, юкка чыккачтын, кимегәчтен, шулай итеп инде өйдә дин өйрәтү юк, читтән кеше теләгән мәгълүматны ала, аңа иярә, баланың күңелендә Төпле нигезләр, фундаментлар салынмаган. Шуңа күрә инде нинди әйберне таба ул интернеттан һәм шуңа иярә башлый. Шуңа кызыгып. Чөнки бу дөньяда һәрбер фикергә, һәрбер идеягә, һәм фикер идеяне иярүче табып була. Бер берәү булса, икәү булса да, өчәү булса да, унау булса да, берәр бик сәер булса да ул идея, фикер. Бик теге Аерып торса да, ләкин табыла. Аны кабул иткән, аңа ияргән бер җәмәгать, төркем табылуы мөмкин. Шуңа күрә һәрбер дингә дә, һәрбер төркемгә дә, һәрбер идеягә, фикергә дә кем дә булса аңа иярә, кабул итә. Һәм инде бүгенге көндә кешеләргә дин тоту әзрәк авырайды. Гореф-гадәтләрне саклау авырайды. Чөнки кешеләр бергә яшиләр, уртак яшиләр. Һәм инде арабызда булган шул яшьләр, яшь үсмерләр. Алар бит әле гыйлеме алмаганнар ныгытып, аларга тәрбия бирелмәгән ныгытып, аларның әле теге психикасы теге әзер түгел әле тормышка, шул күрә аларга әллә нинди фикер салсаң да, аларга иярә һәм инде шуңа кеше, яшь кешегә әти-әни, әби-бабай без өйрәтмәсәк, аңа кемдер өйрәтә. Элек әйтәдек, телевизор дип өйрәтә дип, урам дип, бу көндә интернет өйрәтә дип әйтәбез. Һәм инде шуннан чыгып, күп татар мусульман булган яшьләребез, кыз егетләребез, алар башка имә мәдәнияткә, башка теге әйберләргә, гореф-гадәтләргә, башка әйберләргә кызыга башлый. Менә безнең булды бит кызыгу Европа, Америка әйме тормышына кайчандыр. Һәм бит инде кеше аңлады инде нәрсә икәнлеген. Ләкин бит инде хәтерлик үзебезне. Теге СССР беткәч әйме 90 елларда, анда бит инде 80 елларда кеше бит инде теге якка карады. Чөнки теге якта монда килде, монда тормыш начар, анда тормыш яхшы дип. Һәм кеше кызыкты шулай бергә, өлкәне дә, яше дә, кем бит инде күчеп киттеләр анда вакытта. Ләкин инде Күп кеше аңлады, кемдер аңламады ул әйберләрне. Шулай итеп инде йогынты зур бара һәм кеше шулай итеп чит җирдән булган фикерләргә таянып оныта телен дә, оныта гореф-гадәтен дә оныта, оныта динен дә. Чөнки читтән килә мәгълүмат, өйдә аны бирмиләр һәм кеше читтә мәгълүматка таяна. Шуңа күрә ә безнең өчен безнең теге культура мәдәниятебез диннән ерак булырга тиеш түгел. Шуңа күрә ислам өйрәтә кешене әдәпле булырга, өйрәтә бит инде йомшак булырга, кешеләргә ихтирам кылырга, кешенең малын бит инде, кешенең тормышын сакларга, аның намусын сакларга. Ләкин инде тормышыбызда еш кына, ә инде соңгы елларда ул елына 5-6 мәртәбә без ишетәбез, Фәлән мәктәптә, фәлән училище, институтта берсе кереп әйме, пычак беләнме, корал беләнме, фәлән кешене җәрәхәтләгән, фәлән кеше үтергән дип. Әлбәттә, аның күпчелеге теге бытовой проблемалар. Аларның күбесе бит инде каядыр кемгә кемгә үпкәләгән әйме, укытучыгамы үпкәләгәнме ул, яки инде бер мескен бер егет аны көчлерәк егетләр мыскыллап йөргәчтен үч алырга барганмы, берсе бит инде укытучыга үпкәләгән, Икеле куйган дип, өчле куймаган дип. Шуңа күрә, ләкин инде һәм бит карыйбыз, менә безнең бит Казанда булды бит инде 21 елда татар бит инде исем фамилияле егет әйме. Ул бит инде анда күп анда 40 ничә кешене, анда 30 ничә кеше вафат булды, мәктәп балалары күбесе. Ул бит татар гаиләсеннән. Һәм бит инде кичәгесе дә, Аллаһ аләм инде хәдистә түгел, анда татар исеме дип язылды бугай инде, ялгышмасам, тикшермәдем. Ләкин татар гаиләләреннән, мөселман гаиләләреннән мондый бер чыкканда, без безнең өстә җаваплылык. Куркырга кирәк. Курыкмаска балага әйтергә, улым, кызым, сүгенмә дип әйме. Подъезд төбендә анда сыра эчмә дип, фәлән әйберне кылма дип. Әни карарга. Бүгенге көндә бит инде шулай безнең китте, ата-ана эштәйме? Гел эштә. Бала үзе-үзеннән яши. Ата-ана бирә телефонын, бирә компьютерын, бирә интернетын. Һәм инде син бала миңа тимәйме, мин эшлимен, кайткач арыймын, только мә сиңа үз, үз үзеңә күңел ач та яшә дип әйткәчтен калдыралар. Тәрбия бирелми, дин өйрәтелми балаларга. Һәм шуның белән инде шушындый кешеләр дә татар исемле, мусульман исемле гаиләләрдән шушындый кешеләр килеп чыга. Менә мин караган идем, Бу безнең быел беренче мәртәбә булды. Түбән Камада ул былтыр 4 очрак булган шундый Россия күләмендә. 24 елда 6 очрак, 23 елда 5 очрак, аннары инде 22-дә 3 тә, 21-дә безнең Казан белән 6 очрак булган. Ягъни бу ел саен 3, 4, 5, 6 яшь үсмер, егетләр, малайлар һәм бездә бит калганы, безнең татарлар, Татарстанда булганнары шушындый хәлгә килә. Димәк инде Аңлыйбыз, хәзер инде еллар узган, вакыт узган, тәрбия бирү инде кешеләргә. Аларны га дөрес әйме? Тел булсынмы, гореф-гадәт булсынмы, үзебезнеке, чөнки бит инде безнең бит татарларның бөтен теле дә әйме, гореф-гадәте дә дингә нигезләнгән. Ул сөйләм булсын безнеме, төрле мәкаль булсынмы ул, теге тормыштагы булган исем кушу никахлар булсынмы һәм башкасы, хөрмәт, ихтирам, аның бөтенесе диннән чыккан. Чөнки мең еллык тарихта татарларның канына сеңгән ул. Күп вакытта без кайсы әйберләрне үтәмибез дин дип, үтибез гореф-гадәт дип. Чөнки безгә шулай сеңгән. Ул дин дип инде калмаган, кешенең канына сеңгән. Ләкин инде албаса да соңгы менә елларда ул әйбердән тайпылу, ул әйбердән китеп бару була. Шуңа күрә инде без менә монда утырганнар һәрберебез үзебезнең балаларыбызны, оныкларыбызга өйрәтмәсәк, яхшылыкны әйтмәсәк, Алга барып булмый, үзгәреп булмый. Без үзгәртмәсәк, беркем килеп үзгәртми. Читтән беркем килеп безгә безнең балаларны нитми. Бирәбез балаларны мәктәпкә, садикка, бетте. Андагы укытучы апаймы тәрбияләр дип, укытыр дип, аларны кеше итер дип. Ата-ана үсеннән тапшырган шикелле. Өстеннән төшергән, алар җиткән булган дип. Өйдә хәзер инде баласы берәй бер кылганча хәтле ата-ана белми дә йөри кайчагында нәрсә кылганнарын. Шуңа күрә бу инде әлбәттә проблема, ул зур проблема ул, ул безнең милләт проблемасы, дин проблемасы, бу бөтен дәүләт проблемасы. Ләкин инде кешеләрнең Аллаһ дигән әйберләрне, кешелеккә каршы булган әйберләрне һәм бөтен хәтта безнең законнарга каршы әйберләрне кылырга кешеләргә аңлатырга кирәк. Балаларга ул инде Аллаһ чикләрен бозу, закон чикләрен бозу, һәм бөтен кешеләргә һөҗүм итү, Кешеләргә бит кешеләрне үтерүме, кешеләрне ның инде җәрәхәтләүме бу бит зур гөнаһ. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, әгәр кеше ди бер кешене үтерсә ди хаксызлыкка, ул ди бөтен кешеләрне үтергән шикелле була ди. Бер кешене үтерү бөтен кешелекне үтергән шикелле була. Ә бер кеше бер кешенең исән калуына ярдәм итсә ди, булышса, ул бөтен кешеләрне коткарган шикелле була. Шуңа күрә монда безнең һәрберебезнең бер сүзе име, бер карашы, әзрәк теге тиргәп алуы, бер анда утырып вәгазь сөйләве улына, кызына, хәтта күршесенә име, бәлки шул җитмидер име, шул сүз җитмидер. Уйламагыз, минем гыйлемем юк, минем анда дәрәҗәм юк дип. Чөнки Аллаһ җиткерә кешенең күңеленә, без түгел. Без әйтәбез, ә кешенең күңеленә салучы, салучы Аллаһ Тәгалә. Шул күрә бер сүз, бер караш, бер нәсихәт кайчагында ул кешене үзгәртә. Ә без инде узып китәбез дә күз йомып, болар сүгенә дип, болар эчә дип инде бер сүз әйтмичәйме, куркып качагандаймы, безгә тимәсеннәр дип. Һәм шуның белән инде без шушындый вакыйгаларның бәлки теге кырын булса да, туры булмаса да, аларның булуына сәбәпче булабыз барыбыз да. Әзме күп булса инде. Шуңа күрә инде Аллаһ субхана ва тааля безнең инде иманнарыбызны ныгытса иде, Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезне пакласа иде, безнең ислам мәдәниятенең күркәм бер үрнәге кылса иде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безнең балаларыбызның, оныкларыбызны иманлы, әдәпле милләтенә һәм диненә тугры итеп үстерергә насыйп әйләсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ани бил аяти ва зикрил хаким иннаху аль-гафурur рахим ас-сами'уд дуа. Аллаһу акбар Аллаһу акбар Аллаһу.